Оренбург трактынан Казанга чыга һәм керә торган урын бу. Кемдер аэропортка Усат, Столбище бистәләренә юл ала, кемдер Лаеш якларыннан Казанга кайта. Теләр-теләмәс кенә тизлекне киметәләр, киртәләрне урап узарга туры килә, чөнки юлның бер өлеше ябык, монда төзелеш бара. Отбойниклар коябыз, асфальт, щебень таратабыз, эшлибез инде, Аллага шөкер. Кызу яхшы барамы соң, ашыктыралармы? Ашыктыралар инде. Тиздән ашырга тиешләр Алла бирсә. Эшнең 65% башкарылган инде. Яңа юл чишелеше автомобиль хәрәкәтен бүлеп, бер өлешен турыга, икенчесен астан тоннель аша борылышка җибәрәчәк. На данном участке проводились работы по устройству. Юл төзегәндә яңгыр кыйларда ясыйбыз. Алар киләчәктә тоннельдә су җыелмасын өчен эшләнә. Моннан тыш юлда яктырткычлар да куела. Якын тирәне яшелләндерә һәм төзекләндерә башладык. Казаннан чыга торган әлеге юлда еш кына бөкеләр хасил булу табигый күренешкә әйләнгән иде, чөнки монда машиналар бик күп. Якында гына социаль ипотека буенча яңа йортлар төзелә, комплекслар барлыкка килә. 2016 елда төзелеш кирәк яраклары сатылучы яңа кибет ачылган иде. Машиналарның бер өлеше Казаннан читкә таба юл алса, бер өлеше борылышка Казанга кире керә иде. Казаннан чыгучылар зур тизлек белән алга барса, борылышка керүчеләр сул якка таба хәрәкәт иткәнгә, бу урында юл һәлакәтләре дә еш килеп чыга иде. Яңа юл проблеманы хәл итәргә тиеш диләр. Мен бу елда яшерим. Һәр вакыт пробкалар була иде. Вакытлыча кыенлыкларга түзеп торырга әзерме соң? Әзер, озак булмаса. Утырганыгыз бармы бөкеләрдә? Әйе, Түзәргә әзерме соң? әзер. Развязки кирәк инде, конечно, обязательно. Пробкалар булмый. Бер чакрым озынлыктагы яңа участокта куркынычсыз борылыш барлыкка киләчәк, Казанга керү һәм чыгу юллары киңәячәк. 2 полоса урынына 3 була. Әмма алдагы 10 көндә автомобиль йөртүчеләргә сабыр итәргә туры киләчәк. Технологически необходимо поэтапно перекрывать. Графиктан тайпылмыйча җиренә җиткереп эшләү өчен кайбер полосаларны ябып торырга туры киләчәк. Кайбер көнне 2, кайбер көнне 1 полосаны без халыкның бераз сабыр итеп торуын сорыйбыз. Сегодня у нас произошла небольшая нештатная ситуация. Вышли из графика на полчаса. Приносим свои извинения. Просим потерпеть еще до завершения объекта. Лаеш ягыннан килүчеләргә Казанга кергәндә башка юл сайларга киңәш итәләр. Мәсәлән, Мирный бистәсе аша. Юл күрсәтүче кушымта ярдәмендә маршрутны алдан планлаштыруда артык булмас. Айгөл Бәдретдинова, Наилә Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.